Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Төбәк әтиәниләрен аңлы булырга өйрәтәләр. Кагыйдәләрнең үтәлеше балалар иминлеген тәэмин итә. Кино сәнгатен сөючеләр кыска метрлы фильмнар белән танышты. Бүген халыкара туган тел көне. Ул 1999 елның ноябрендә гамәлгә куела. Максаты күп теллелек һәм мәдәни төрлелекне ассызыклау. Туган тел буыннар бәйләнешен тәэмин итә. Ул халыклар тарихы белән тыгыз бәйләнгән. Өстәвенә туган телдә сөйләшү һәм белем алу кешегә туу буенча бирелгән хокукы да әле. Республикабызда, төбәгебездә күп милләтле халыкларның телләрен саклау буенча максатчан эш алып барыла. Әлбәттә, балалар туган телдә тәрбияләнсен өчен барлык шартлар да тудырылган. Әлмәт районының 15 мәктәбендә, шулай ук 89 балалар бакчалары һәм төркемнәрендә укыту һәм тәрбия татар телендә оештырылган. Милли тәрбия белән 165 педагог шөгыльләнә. Яшүсмерне ничек аңларга һәм аның белән ничек итеп ышанычлы мөнәсәбәтләр урнаштырырга, яшүсмерләр проблемалары ни өчен барлыкка килә, тәртип һәм ирек, алтын урталыкны ничек табарга. Бу һәм башка кызыклы сорауларга җавапны калабызда узган аңлы ата-ана мәктәбендә табарга була иде. Гаилә кыйммәтләрен ныгытуга юнәлдерелгән семинар хакында тулырак Рәдифә Нугманова сөйли. Семинар 25-нче мәктәп базасында узды. Анда Нурлат, Лениногорск, Сорман, Мөслим, Бөгелмә, Баулы, Азнакай, Ютазы һәм Әлмәт районнары мәгариф бүлекләре хезмәткәрләре, уку йортлары директорлары, урынбасарлары, балалар бакчалары мөдирләре, педагог психологлар, сыйныф җитәкчеләре катнашты. Аңлы ата-ана мәктәбе проектының авторы, филология фәннәре кандидаты, азбука семьи коммерцияле булмаган оешма белгече Диана Машкова. Программа балалар һәм ата-аналар мөнәсәбәтләрен яхшыртуга, гаилә эчендәге конфликтларны профилактикалауга һәм гаиләләрнең тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлдерелгән. Мы говорим о семейной системе, о том, как каждый внутри семьи влияет на другого, как сильно мама и папа влияют на своих детей. Если между мамой и папой что-то происходит, какие-то скандалы возникают, недопонимания, в этот момент дети испытывают стресс. И как раз помогаем родителям, как же наладить отношения, найти общий язык со всеми внутри семьи так, чтобы это не влияло негативно на ребенка. Педагоглар бала белән уртак тел табып та ата-анасы йөрәгенә юл тапмаса, аларның эшчәнлеге бушка булырга мөмкин. Семинарда тәкъдим ителгән программа гаилә мөнәсәбәтләрен гадиләштереп аңлатып бирә. Бу узак еллар җыелган тәҗрибәне заманга яраклаштырып эшләнгән проект ди Диана Машкова. Диана ханым 27 ел кияүдә, ул 5 бала әнисе. Бергә яшәү дәверендә башка гаиләләр кебек мөнәсәбәтләр гармониясенә ире белән бергәләп килгәннәр. Шуңа күрә ул тәкъдим иткән авторлык проекты да коры теориягә куелмаган, тормышта сыналган. Рәдифә Нугманова, Милена Вәлиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бала төп пассажир. Әлмәттә шундый девиз астында юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе акциясы узды. Аның максаты балык булмаган пассажирлар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмый калу. Или мама, или с папой вы поедете все вместе, не с собой что-то ребенок. Должен ехать в детском кресле, должен быть и мама, папа должен с собой дальше надо строго тебе помочь. Пассажир балаларның куркынычсызлыгы тулысынча олылардан тора. Нәкъ менә шуны искә төшерер өчен балалар бүген ЮХИДИ хезмәткәрләре белән шәһәр урамнарына чыктылар. 27-нче балалар бакчасы тәрбиячеләре һәм тәрбияләнүчеләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакырып шигырьләр әзерләгәннәр. Мама, папа, не спешите, и ребенка пристегните. Автокресло лучший друг, это знают все вокруг. Балалар куркынычсыз йөртү турында искәртергә очраклыгына карар кылмаган. Ел башыннан Әлмәт районында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 2 авария теркәлгән. Аларда 2 бала имгәнгән. Мы проводим акцию «Ребенок – главный пассажир» для того, чтобы напомнить водителям, родителям еще раз о том, как важно перевозить детей в детском удерживающем устройстве, и что водители всегда ответственны за жизнь и здоровье своих детей и всех своих пассажиров. Дәүләт автоинспекциясе 12 яшькә кадәрге балаларны артка утыргычта йөрткәндә, балалар өчен махсус җайланма кулланырга киңәш итә. 12 яшьтән узган балалар куркынычсызлык каешын киеп йөрергә тиеш. На сегодняшний день детское удерживающее устройство является самым эффективным средством предотвращения детского травматизма и смертельных исходов в результате дорожно-транспортных происшествий. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными и напоминает о необходимости неукоснительного соблюдения правил дорожного движения.
Автоинспекторлар искәртеп узганча, бәлиғ булмаганнарны йөртү кагыйдәләрен бузган өчен 3000 сум күләмендә штраф салына. Ләкин балаларны йөрткәндә машина йөртүчеләр беренче чиратта аларның тормышы һәм сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Тикшерү мәгълүматы буенча, балаларны тоту җайланмалары яңа туган сабыйлар арасында юл транспорт һәлакәтендә үлү куркынычын 71%-ка, 2 яшьтән өлкәнрәк балалар арасында 54-ка киметә. Шулай ук истә тоту мөһим. Бары тик дөрес урнаштырылган җайланма гына баланы саклап калырга мөмкин. Алия Байрамалова, Диана Юдина, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ознакайда 100 яшьлек юбилей уңайыннан Бөек Ватан сугышы ветераны Жәләева Гыйльминур Хисаммеддин кызын бүләкләү чарасы узды. Тормышның иң авыр сынауларын узган, гасырга тең гомер кичергән көчле рухлы, тырыш һәм сабыр Гыйльминур Хисаммеддин кызы 1923 елның 18 февралендә Ознакай районы Буралы авылында гаиләдә икенче бала булып туа. 7 класс белем ала, 1942 елның гыйнварында Кызыл армиягә алына. Гыйльминур апаны котларга район җитәкчелеге социаль яклау бүлеге вәкилләре, юбилярның туганнары, балалары җыйналды. 1942-45 еллардагы сугыш вакытында хатын-кыз радистларының берсе буларак Гыйльминур Жәләева Брянский, Украина, Румыния, Чехословакия, Болгария шәһәрләрен азат итүдә катнаша. Яшь радистка Германияга нибары 20 километр гына барып җитә алмый. Сугыш тәмамлана. Фронт батырлыклары өчен батарея командирларыннан рәхмәт хатлары, медальләр, Ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин юбилярны котлап иң җылы теләкләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Без инде сезнең белән җиңү бәйрәмнәре, төрле күп чаралар үткәрәйек, балалар белән мәктәпләргә барайык сезнең белән. Сезне һәрвакыт үрнәк итеп куя идек бөтен яклап. Сез бүгенге көндә дә безнең өчен үрнәк, шушы тормыш рәвешегез белән, шушы үзегезнең җиңүдән әйләнеп кайтып, шундый герой апабыз безнең, Ознакайыбызның. Тәбрикләү чарасында шулай ук район башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Дамир Гыйләҗев, хәрби комиссар Рәдиф Камалеев, район ветераннар советы рәисе Миргасим Каримов та катнашты. Матур гына яшәдек, матур гына яшик, озак итеп чирләмичә, яме. Бүгенге көндә Гыйльминур Жәләева улы һәм килене тәрбиясендә гомер кичерә. Ул 7 оныкның, 12 оныкчыкның яраткан әбисе булып тора. Әниебезнең акыллы киңәшләрен тотып яшибез. Барысы өчен дә зур рәхмәт аңа диләр балалары. Тормышта да, эшендә дә, гаиләсендә дә бик акыллы кеше иде ул, бик тәртипле һәм бик сабыр. Эшләрендә дә аны бик хөрмәт итәләр иде инде. Һәр вакыт сельсоветта ничә еллар эшләде инде ул анда. Ознакайга килгәнче сельсовет секретары булып эшләде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кыска метражлы кино жанры илебездә кулланышка кино тарихы башлангачта килеп кергән. Бүген бу төрдә иҗат итүчеләр үзенең күплеге һәм тема төрлелеге белән аерылып тора. Беренчедән, андый фильм төшерү бюджетлы санала. Икенчедән, кыскалыкта осталык диючеләр дә табылыр. Калабызның Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган чираттагы кичәдә нәкъ кыска метражлы фильмнар хакында сүз барды. Шимбә кичендә Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килгән тамашачылар өчен яңа кызыклы формат уйлап табылды. Ул да булса кыска метражлы фильмнарны бергәләп карау һәм алар турында фикер алышу. Моннан нәрсә килеп чыкканын алга таба үзегез күрә алачаксыз. Советлар Союзында озынлыгы 1200-1500 метр пленкадан артмаган кинофильмнарны кыска метражлы дип санаганнар. Вакыт аралыгы белән үлчәнгәндә аның уртача озынлыгы 10 минуттан 40 минутка кадәр тәшкил итә. Мондый фильмны тулы метражлы фильмның контрасты дип атыйлар. Барлык кинорежиссерлар да диярлек үз тәҗрибәләрен кыска метрдан башлыйлар, чөнки кыска метражлы фильм җитештерү чыгымнары тулы метражлы фильмга караганда шактый түбән. Әлбәттә, кыска метражлы фильмнар күрсәтү һәм алар турында фикер алышу беренче тапкыр узды. Аны Татарстанның кинокритигы, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре педагог Адиля Хайбуллина алып барды. Стимул для нас, конечно же, и миссия нашей премии – это показывать разное, интересное, фестивальное, необычное кино населению. И, безусловно, мы очень рады, что Альметьевск нас пригласил, и что вы будете одним из городов, где мы будем показывать вот этот уникальный контент. Кичәдә режиссер Роман Биткинның «Мое сердце будет светить» мелодрамасы, Георгий Заозерскийның «Послевкусие» драмасы, Сергей Батаевның «Параллели» драмасы күрсәтелде. Владимир Маяковский һәм Лили Брик тарихын яңа Screen Life форматына салынган заманча әсәре дә урын алды. Моннан тыш Алиса Некрасованың «Преследование мусора» комедиясе дә булды. Бу фильмнар кинематография өлкәсендә президент фонды ярдәме белән тормышка ашырыла торган алтын тәлинкә мәдәни инициативалар төбәк-ара премия каталогында тәкъдим ителә. Биредә тамашачылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Кыска метр
театрлы фильмнары карата үз фикерен белдерде. Тормыш кыйммәтләре хакында да уйлануларын җиткерә алды. Тамаша Время кино дирекциясе ярдәме белән мөмкин булды, Digital Academy тарафыннан оештырылды. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казанда Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча республика ярышлары узды. Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган ярышлар 42 команданы җыя. 350 көрәшче үзенең әзерлеген күрсәтә һәм җиңүгә лаек спортчылар билгеләнә. Әлмәтле Дмитрий Гайнеев һәм Рафаэль Билданов үз авырлык категорияләрендә 3нче урынны яулый. Егетләр Рузил Ганиев та шөгыльләнә. Казанда шулай ук 16 яшькәчә егетләр арасында грек-рим көрәше буенча бөтен Россия ярышлары да төгәлләнде. СССРның халыкара класслы спорт мастерлары Наил Измайлов, Герман Новиков һәм Илдус Мухарлямов истәлегенә багышланган ярышлар 186 катнашучыны җыя. Мәскәү һәм Севастополь шәһәрләре, Саратов, Самара, Ульян өлкәләре, Мариэл, Удмурт һәм Татарстан республикалары спортчылары катнаша. Әлмәтле Руслан Балтабаев илкүләм ярышларның көмеш призеры була. Салават һәм Хаммат Талипов, Глеб Шикин бронза призерлар. Казанда спорт гимнастикасы буенча республика беренчелеге һәм чемпионаты тәмамланды. 4 көн барган ярышлар 140 татарстанлыны җыя. Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар финалга чыгып, калабызга 3 бронза медаль алып кайта. Самира Биктимирова Бүрәнәдә узган ярышта һәм таянып сикерүдә мактаулы 3нче урынга лаек була. Эльвина Ганиева исә ирекле күнегүләрдә 3нче була. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.